Шәп чыктым. Хәзер бераз Photoshop белән дә яхшыртып җибәрсәм. Татар дөньясында бу гамәл сораулар тудырыр иде. Аның буенча татар журналлары җавап таба алмаган, муллалар бер-берсе белән бәхәсләшкән. Ләкин шуның ярдәмендә без борынгы чорның, элеккеге заманнарның ачык картинасын күрә алабыз. Әйе, сүз фото турында. Татарның беренче фотографы кем булган? Кем Тукайны үпкәләткән? Ни өчен фото сәнгате татар дөньясына сыңарып килгән һәм кем аны артыннан куалаган? Беләсегез киләме? Хәзер сөйлим. Күз алдыгызга китерегез. Сез Казан урамы буенча барасыз һәм фото ясарга телисез. Ләкин урамда 19-20 гасыр башы һәм сезнең алдыгызда берничә сорау барлыкка килә. Фото ясау котышкыч кыйммәт булган. Шуңа күрә аны хәлле гаиләләр генә үзенә ясата алган һәм нибары гаилә өчен истәлек өчен генә ясаткан. Бу кайбер фотоларда мулла кызларының яулыксыз төшкәннәрен аңлата да инде. Мәсәлән, танылган мулла Муса Бигиевның бик пикант бер фотосы бар. Анда хатыны шәрә күкрәген күрсәтеп бала имезә. Юк, бу фотоны гәҗит журналларга куеп булмас. Күпчелек исә изге китапта шулай язылган дип фото ясарга курыккан. Гөнаһ. Бу фикер борынгы гарәп мөселманнарын путларга табынудан саклап калу ниятеннән килеп чыккан дигән фаразлар бар. Татар исә бу традицияне көндәлек тормышына кертеп җибәргән. Кайберәүләр фото ясарга бөтенләй яратмаган. Мәсәлән, Казанның бер сәүдәгәре Габделкарим Юнусов фотога төшүдән баш тарта торган булган һәм үз балаларына "Мине рәсемсез исегездә тотыгыз" дип әйтеп калдырган. Ләкин иң төп сәбәп дин ягыннан тыелуда була. Мәсәлән, Оренбург шәһәрендә чыккан "Дин вә мәгишәт" дигән татар журналында 20 гасыр башында кешеләр сурәтләнгән реклама бозык хәлдә бастырылган. Кешеләрнең башлары я капланган, я бөтенләй алып ташланган. Шундый ук традиция Осман империясында күренгән. Шуңа күрә заманча Төркиядәге, Грециядәге һәм башка Балкан илләрендәге аллаларның антик скульптуралары бүгенге көнгә кадәр башсыз хәлдә сакланган. Оренбургта чыгучы Шура журналына бик күп сораулар белән хатлар килә башлый. Фото ясарга ярыймы? Фотоны гәзит журналларга куярга ярыймы? Ләкин журналның редакциясе үзе бу сорауларга җавап белмәгән. Татар мөселман җәмгыятенең күмәк аңын үзгәртеп кору өчен күрше мәдәният мисалы да җитеп бетмәгән. Татар сәүдәгәрләрен аерым вәкилләре дә ышану тудырмаган. Шагыйрь язучылар да читтә калган. Төп роль дин әһелләрендә. Барысында 1874 елда Казанның иң абруйлы имамнарының берсе Шиһабеддин Мәрҗәнинең беренче фотосурәте үзгәртә дә куя. Заманында аны бу хакта бер Лондон нәшрияты энциклопедияга урнаштырыр өчен сораган булган. Фаразлар буенча аңа бу фото хайран гына суммага килеп чыккан. Атаклы мөселманнар турындагы энциклопедия хезмәтен бастырганда да Изzettin Фәхретдин фотолар кулланырга тырыша. Тик укучыларны артык шок халәтенә китермәс өчен ул әлеге фотоларны аерым кәгазьдә бастырып чыгара. Мондый төрдәге кушымталарның үз өендә күрергә теләмәгән кеше аларны ташлый алган. Шиһабеддин Мәрҗәни үлгәннән соң 1897 елда аның фотосурәте һәм мәкаләсе Төрек газетасының мәгълүмат битләрендә күренә башлый. Бу хакта Казан миссионеры Ефим Ималов булай дип язган. Казан мөхәррирләре ахун турында белгәннәр һәм аны Казан фотосурәтләренең берсендә үзләренә күчереп йөрткәннәр. Элек алар кешенең сурәтен ясарга риза булмаслар иде. Кешенең йөзен язу гөнаһ. Теге дөньяда Раббы аларны шушы портретка күндерер. Хәзер бу нибары тәкълимат. Димәк, зур әһәмияткә ия түгел. Дин белгече булуы гына түгел, мөселман басмасында бастырылып чыгуы да зур абруй өстәгән. Шунысы кызык, әгәр дә дөнья тарихында фотосурәт рәсем сәнгате тәэсирендә үсеш алса, татарда киресенчә фото хезмәт күрсәтүләр таралуы белән рәсем сәнгате үсеш кичерә. Татарлар фото ясый һәм рәсем күргәзмәләрен оештыра башлый. Кыскасы, фото ясау модага әверелә. Тик кабатлап үтәм, нибары хәлле татарлар гына аның белән мавыккан. Үзенә күрә мажорлар. Кем беренче татар фотографы булгансың? Таныш булыгыз, Абдулгази Галтый улы Минигалиев. Аның турыда мәгълүмат күп түгел. Аның кайчан һәм кайда туганы да безгә билгесез. Без монысын беләбез. 1903 елдан алып 10 ел дәвамында ул үзенең фотография аппаратын һәм аңа караган төрле детальләрне Мәскәү иминетендә иминләштереп торган. Татарстан Республикасы Милли музее фондында Абдулгази Галтый улының берничә фотосы сакланган. Берсендә ул штативка куелган фотоаппарат белән төшкән. Арткы фонда аның кул астыннан чыккан фотографияләрнең зур булмаган күргәзмәсе. Төшерү 20 гасыр башы белән билгеләнә.
Шулай ук безгә Кыйвам Зөлфәкәров дигән фото ясаучы да булуы мәгълүм. Кыйвам кайбер чыганакларда Кыйваметдин Зөлфәкәров 1870 елда Әлки районының Төгәлбәй авылында туган. Бик күп һөнәрләргә ия булган. Музыка белән кызыксынган. Ул гарәп каллиграфиясенең күренекле остасы, педагог, дин эшлеклесе, дәреслекләр авторы булган. Кыскасы, күп кырлы кеше булган бу һәм аның һөнәрләрен санап бетергесез. Нәрсәсе белән ул аерылып торасың? Ашыкмагыз, барысы да алда. Нәкъ Кыйвам Зөлфәкәров Габдулла Тукай туган, үскән һәм укыган йортларының беренче фотосурәтен ясаган. Тукай үлгәннән соң ул Кушлавыч, Эчиле, Кырлай авылларына бара һәм шагыйрьнең балачагы белән бәйле урыннарны фотога төшерергә өлгерә. Шундый 6 фотография сакланган, оригиналлары юкка чыккан. Ох, бик серле яңгырый бу. Тукайга килсәк, ул Кыйвамны бик яратып бетермәгән. Аның белән шәхсән таныш булмаса да. Ул аның турыда булай дигән: Эш дәхри вә динсез дип кычкырышырга калса, без Садыйк мулла Әл-Иманкылыны сүтәбез дә, урынына Кәзиб мулла Әл-Имансызыны утыртабыз да куябыз. Бу бигайники лап-лаптагы Зөлмәмиддин Әл-Нөхсани шикелле була да кала. Кыскасы, җирне сөймәгән һәм ул аны иске карашлы мулла дип атаган. Әлбәттә, татар дөньясында ике генә фотограф булмаган. Казанда ул вакытта якынча 100дән артык фото яратучылар санап була. Алкин, Азимов, Габдулла Тукайның дусты Искәндәр Айтуганов. Шулай итеп, акрын гына фото сәнгате татар дөньясына керә башлый. Безгә дин ягыннан фото ясарга ярыймы, ярамыймы, бәхәсләр әле дә дәвам итә. Ләкин без шуны беләбез: фото һәр татар йортында була һәм без алар ярдәмендә шул чорның картинасын күрә алабыз. Фотода тормышның бер өлеше сакланып калган, ә без исә еш кына аларны карап утырырга яратабыз. Сез безнең Мираж журналы ярдәмендә төшерелгән Татар Чыңгылы проектын карадыгыз. Мин Азилә Сабирова һәм сезгә әлеге видео ошаса, комментарийлар калдырыгыз һәм лайк куегыз. Очрашканнарга кадәр!